Assalamu alaikum muhterem millettəşlərimiz. Türlü tübəklərdə yaşayışı xalqımız turmuşunda bulğan vaqiğalar, yonalıqlar bilen tanıştırığımızın devam etəbiz. Siz Tatarlar tapşırığın qarısız bugünkü çıkarılışta. İski Kulatkı'da Eduard Hacı Ganiyev okuları. Medreseler tüttü, meşitler tüttü, alanı tutağa buluştu. Biz hani bugün soğunu biskü alarız. Çilebe ülkesi Agap rayonundan Yusupovlar gailesi. 4 отделения было, автогараж. Все при работе были. Он доярка осталась одна. Hazine Galeriyasında ressam Rashid Gaziyevni is kaldılar. Gaziyev bina, ortak bina. Bu dünya kışısı Tugulsiman. Kazakistan'da ömür etuvchi trener Malik Zakirjanovga 75 yaş. Biz onun bilen pek gururlanabız. Bizge zul örnek, bizge ballarımızga, anıklarımızga. Яңа 21-нче гасыр башында милләттәшләребез күпләп яши торган илебезнең байтак өлкәләрендә төбәк тарихы, андагы танылган шәхесләр һәм дини тормышыбызга кагылышлы фәнни-гамәли конференциялар уздыру матур гадәткә әйләнде. Хәзер ел сайын Түбән Новгородта Сафаҗәй, Төмәндә Сөләйманов, Чувашиядә Гыйбаддинов укулары үтә. Ульяновск өлкәсендә Хансияров укулары дип башланган әлеге чараны Семберлеләр узган ел аңа нигез салучы ил күләм танылган иганәче Эдуард Хажи Ганиев исем белән оештыра башладылар. Аның туган ягы Иске Кулаткадагы быелгы укулар Эдуард Хажи үрнәгендә татар хәйриячелеге дигән исем астында үтте. Анда яңгыраган кайбер фикерләрне һәм тәкъдимнәрне безнең хәбәрчебез Рамис Сафин тыңлап кайтты. Bütün Dünya Tatar Kongresi tarafından indi 10 yıldan artıq bütün Россия татар dinəxələri jiyini uzdurulub kilə, biz onu uyuşturabız. Həm әлігі жиынны uzdurуда негіз салушыларының бірсі мен Эдуард Хажи Ганиевны айтыр едім. Чөнки халқыбыз яшәешендә milli һәм dini тормыш, ул бит жиынның да форумның да исеме milli тормыш һәм дин. Менә әлігі ике төшенчә ул аерылгысыз. Milli тормыш һәм дин. Эдуард Хажи Ганиевның эшчәнлеге, изге гамәлләре, алар һәр вакыт шушы ике төшенчә белән үрелеп барды. Эдуард Хажи 70 еллык Ульяновск өлкәсендә туып, Саратов шәһәрендә яшәгәндә үзе исән чагында халкыбызның бик күп дини һәм мәдәни чараларына нигез салды. Аларның башында үзе торды. Һәр берсенә хәләл акчасында кызганмады. Ул бөтен Россия түгәрәк уен фестивалеме, ил күләм сабан туйлар, китаплар чыгару дисеңме? Саны китсәң алар байтак. Тыйнаклыгы булгандыр инде. Ул бер кайчан да камера каршына басып башкарган эшләр хакында сөйләргә яратмады. Менә ошынып да үзенең шәхси уйнәге белән башка байларга уйлап күрсәтәләр иде. Бит аның акчасы юкса уннан бер дә булмагандыр. Эдуард Хажиның нинди халыкка ярдәм күрсәтте, мәдрәсәләр төтте, мәчетләр төтте, аларны тутага булышты. Biz аны бүген сагыны бискә алабыз. Якташлар гына түгел, бүген аны бөтен татар дөньясы да онытмый. Бүгенге чара да шуларның берсе. Залда Сембер төбәгеннән генә түгел, тирәк күршеләрдән дә килүчеләр байтак. Тормыш кануны шундый. Бар тик дусларча фикер алышу, үзара аралашып яшәү генә кешене җәмгыятьтә үсешкә илтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу үзара аралашыгыз, аралашсагыз йөзегез нурлы булыр, калбегез чиста булыр, ризагыз киң булыр, арагызда мәхәббәт артыр дигән менә милләттәшләребезгә очрашырга кирәк, үзара сөйләшергә кирәк, бер-беребез белән танышырга кирәк, иске шәхесләрне, элекке шәхесләрне искә алырга, яңаларны аякка бастырырга, тудырырга, менә тагы бер шәхесләрнең мәйданга чыгуына бәлки бу очрашулар сәбәпче булыр. Моннан 20 еллар элек Хансияров укулары дип башланган чара соңрак Кулатка укулары дип үзгәртелде. 2 ел элек Эдуард Хажи вафат булганнан соң аны оештыручылар Ганиев укулары дип атады. Кулатка укулары ул безнең иң беренче динне саклый, икенче милләтебезне саклый. Вот безнең үтә Казанда һәр ел форум үтә. Шул форумда именно шул ассызыклап үтә шул тема безне. И безнең Кулатка укулары да как бы основывается именно шунарда. То есть безнең, если дини укулар без һәр ел үткәрмәсәк, без Эдуард Хажи заманында аны кварталына бер тапкыр үткәрәйек. Ни өчен? Чтобы безнең милләтебез сакланып калсын. Безнең милләтебез саклый дин, динне саклый безнең милләтебез. Кулатка укулар ул кирәк шуның өчен яшьләр өчен, икегесенеләр өчен. Ну, укуларга кертергә кирәк мин бир сирауны бераз мондый ниләр генә түгел, дининен кертергә кирәк бераз. Динигә яшьләрне күбрәк бүрикәтергә кирәк шунарга. Шуны кертергә кирәк тырышырга. Эдуард Хажи кайда гына нинди генә югары урыннарда эшләмәсен, халыкны һәрчак бердәмлеккә, татулыкка һәм үзара дуслыкка өндәде. Нинди вопрослар бар татарларның барысы да үске уровеньда бер чешлейди. Мәчетләр буенча безнең разногласия бар, тоже чештыра иде безнең. Эдуард Армарович
Big yaxşı порядочный татарин idi. Biz аны bizge җитешми ул. Андый киши юк бездә алыштырга. Ислам динен кабул итүгә багышлап уздырылучы укуларда сүз әлбәттә инде 1100 элек борынгы Болгарда булган вакыйгалар хакында да булды. Шәһри Болгар җирлеге ниндидер архитектура истәлекләре, һәйкәлләре өчен түгел, ислам кабул иткән урын буларак ЮНЕСКО-га кертелде. Менә бу безнең бабаларыбызның без ислам буенча яшибез дип вәгъдә биреп шушы әманәтне бөтен дөньяга игълан иткән урыннары. Казанның Апанай мәчете имамы, тарих фәннәре кандидаты Нияз Хәдрәт Сабиров төбәкләрдә узучы мондый укулар халыкны гыйльми яктан гына түгел, рухи яктан да берләштерә һәм ялганны дөрестлектән аерырга да булыша ди. Бүген без күп кенә төрле чыганаклардан информация алабыз. Кайбер инде чыганаклар дөрес булмаган мәгълүматны бирә. Шуңа күрә менә шундый җыеннарда галимнәр катнашалар, тарихчылар катнашалар, дин әһелләре катнашалар һәм алар халыкка кирәкле мәгълүматны җиткерәләр. Тарихыбыз турында, динебез турында. Менә шушы үрнәкне без саклап калып, үзебездән калган буынга да күрсәтә белергә тиеш. Һәм үзебезгә хезмәт иткән шәхесләрне онытмаска тиеш. Менә бүген без икенче Ганиев укуларына килгәнбез икән, шушы укуларның әһәмиятен үзебездә генә сакларга түгел, җәмгыятькә дә җиткерергә тиеш. Пандемия сәбәпле Ганиев укулары 2 ел уздырылмады. Илдәге вәзгыять үзгәрмәсә, оештыручылар аны ел сайын Эдуард Ганиевның туган көнендә 15 гыйнварда үткәрергә сүз куештылар. Ульян Селкесна, Рамис Сафин, Татарлар. Dünya Tatar Kongresi 30 yıl bulsa da ул 3 yaşlık sabı şekilli. Ул hamon yaş bulup kala. Менә шунысы миңа бик ошый. Яшьләр белән эшли. Алдагы көндә дә күбрәк менә шушы яшьләр белән эшләүгә әһәмият бирәләр. Шулай булып калсын да дип уйлыйм мин. Менә безне менә шулай туплап бөтен дөнья татарларын туплап, гелдә менә шулай без бергә булып, бердәм булып эшләсәк иде. Юсуповлар Агап районы Первомай авылының иң хөрмәтле һәм үрнәк гаиләләренең берсе. Җирле җитәкчелек авыл халкы да шундый бәя бирә. Мондый ихтирамга алар хезмәт сөючән һәм ярдәмчел булулары белән лаек. Безнең хәбәрчебез Первомай авылының социаль һәм мәдәни үсешенә дә үз өлешләрен керткән Юсуповлар белән очрашты. Өстәлдә Юсуповлар күп еллар саклаган газеталардан кисемнәр. Бу гаилә башлыгының хезмәтләре турында мәкаләләр. Вот совсем яш вакытта, вот совсем яш. Это конкурс пахарей был. Беренче урында алган. Да. Анда везде ул первый, везде. Работали. Миншәет Фатих улы үзе тыйнак кына шулай ди. Балачакта намус белән эшләргә күнеккән ул. Үсмер чагында әтисе вафат булган. Сыер савучы булып эшләгән әнисенең көннәре фермада узган. Халык хуҗалыгын тургызганда әти-әниләрнең хезмәт батырлыклары турында шаккатып сөйлиләр. Все на руках таскали они. Сейчас идет карбораздатчик. А раньше они все таскали на руках. Доили, кормили. Там страх был. Еще бабушка домой придет и дома скотину. 26 лет отработала. 30 голов руками доила. Вообще. Я всегда ей поражалась. Она была очень красивая женщина. Это такая большая, боевая, властная. И вот пацаны все. Они работали только. Оясында не булса, очканда да шул булыр ди халык. Мәктәптән соң Миншәет Юсупов механизаторга укый. Уже в 17 закончил и на трактор сел. МТЗ, К-700, Кировец. Ну и там, когда какие нужны трактора были, тоже и на ДТ, на С-100 был. Һәр һөнәре буенча иң яхшысы булып таныла ул. Кайчандыр өлкәнең үрнәк күрсәткеч совхозы җимерелгәч, Миншәет Фатих улы Магнитогорскига юл төзелешенә китәргә мәҗбүр була. Аннан пенсияга китә. Юсуповлар бергә 50 елга якын гомер итәләр. Әминә ханым Магнитогорскида туып үскән. Ата-бабаларының чыгышы Татарстанның Аксубай районы Шәрбән авылыннан. Анда торганнар бик бай. Авылда была пчельня своя, на речке жили, и была мельница. Поэтому богато жили. Была лошадь и корова. Это все забрали и в лаптях их посадили в поезд и отправили. Бабай был, мулай, его забрали сразу и сразу расстреляли.
А бабушка с 4 детьми приехала сюда. Выслали. Приехал в Магнитогорск. Маме было 13 лет, она приехала сюда. 5 было детей. 3 девочки, 2 мальчика. Один мальчик на 3-й день войны сразу погиб. Прям взяли в армию. А другой до Берлина дошел. Садыковый. Бабушка очень молящаяся была. Бибижамал, бабушка Бибижамал. Она так и осталась стабика. Шәһәр кызы Әминәне авыл эше куркытмаган, чөнки ул да хезмәт сөючән нәселдән. Скотину всю жизнь держали, сколько живем здесь. Наверное, в 75-м году теленка сразу купили, как поженились. А потом пошла скотина, а когда уже на пенсию вышли, крылар, поля. Әминә Хөсәен кызы Первомай совхозында 30 елга якын эшли. Хәзер Юсуповлар пенсияда, тик алар кул кушырып утырмыйлар. Привычка уже. Утром встаешь и идешь сразу в сарай. И так до вечера. Вечером обратно. Без этого никак. Юсуповлар туганнары белән бергә пай җирләрен берләштереп, иске булса да техника сатып алып, шәхси ярдәмче хуҗалык булдырганнар. А чем-то надо было, раз ушел с совхоза, тогда совхоз давал корма-то. Надо было кормить их, скотину. Вот сами заготавливали потом себе. Үзләре җитештергән ит, сөт продуктлары, төрлек азыклары белән Юсуповлар авылдашларын да тәэмин итәләр. Первомайда бу гаилә турында игелекле дан гына яши. Авылдашлары Миншаит Фатих улы турында үрнәк кеше буларак сөйлиләр. В любое время дня и ночи можно позвонить, пожалуйста, они всегда идут на выручку. Зимой помогает в администрации поселения, он помогает чистить снег, убирает и дороги, чистит это. Техника у них своя. А летом это их поля. Имеет очень много скота, как пастбище, помогает где-то что-то людям, где-то продает сено, конечно, за свое личное подсобное хозяйство, но все, конечно, для людей. Мин горурланам, шул семья гаилә белән инде. Белсәгез, нәрсә алардан сорасам, балаларга бәйрәмнәр үткәзәсе килә. Моны Сабантуйга, мәтәм моны Сабантуйга әзгенә Білесіз бит инде хәзер нинди вакыт акча кирәк. Акчадан шул томынсын кирәк, томынсы кирәк. Шуның өчен барам да мәтәм Миншаит, моны шулай хәзер кирәк. Ярар гына дигәсенә бик ул безнең шундый скромный гаилә инде безнең. Шулай, элек Сабантуйларда авыл хезмәтчәннәрен хөрмәтләп бүләкләделәр. Ә хәзер мондай бәйрәмнәрне үткәрү өчен мәдәният хезмәткәрләре алардан финанс ярдәме сорыйлар. 4 отделения было. Автогараж. Всем хватало работы. Все при работе были. Вон доярка осталась одна. Сыер савучы хөрмәтенә куелган шушы һәйкәл кайчандыр биредә сөт товар фермасы булуын күрсәтә. Юсуповлар язгы кыр эшләренә әзер. Техника күздән ремонтланган, орлыклар белән үзләрен тәэмин иткәннәр, чәчүгә ягулык майлау материаллары җитәрлек. Нынче не посеешь, она зарастет сорняком, потом еще сильно, плохо будет. Вот из-за этого сеем, надеемся, что будет урожай. Әби бабайлары, әти әниләре кебек, алар да җирдә эшләгәннәр. Бәлки балалар да моны дәвам итер дип өметләнә Юсуповлар. Внук настраиваю, не знаю. Племянник один-то он занимается со мной. А внук не знаю, что. Бросать жалко. Столько трудов выложено. Юсуповларга чәчү эшләрен уңышлы башкарып чыгуларын, ә көзен мул уңыш җыеп алуларын һәм әлбәттә сәламәтлек һәм именлек телисе килә. Чиләбе өлкәсенең Агап районыннан Гөлдар Хафизова, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Хәзинә галереясында рәссам Рәшид Газиевны искә алдылар. Газиев артык тыйнак. Bu dünya kişisi Tuğulsima. Казакстанда гомер итүче тренер Малик Закирҗановка 75 яшь. Без аның белән бик горурланабыз. Безгә зур үрнәк, безгә балаларыбызга, оныкларыбызга. Казанның Милли сәнгать галереясында рәссам Рәшид Газиевны искә алдылар. Ул байтак ел Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында эшләгән. Күп кенә спектакльләрдәге декорация һәм костюмнар авторы, күргәзмәдә аның картиналары, сәхнә әсәрләренә эскизлары, фотосурәтләре тәкъдим ителде. Тулырак киләсе сюжетта.
Рәшит Газиев Казанда туган, бәлки шуңа күрәдер дә аның иҗатында Казан күренешләре аеруча зур урын алып тора. Бигрәк тә ул Казанның мәчетләрен яратып сурәтләгән. Әйтик, аның бер картинасында Кол Шәриф мәчетенең төзелеше тарихка кереп калган. Аның иҗатында Казан һәм якын тирә җирлекләр зур урын алып тора. Аеруча сулыкларны сурәтләгән, алардан көч алган ул. Пейзажларында поэтик рух, картиналарында аның кичерешләрен тоемлыйбыз. Бу эшләрдә Рәшит Газиевның Казан сәнгать мәктәбе традицияләрен дәвам итүчеләрнең берсе икәнлеге аермачык күренә. Үзенә ышанган шин художник. Бер кемгә буйсынмый һәм үзенекен эшли. Бу әлбәттә миңа якын, чөнки без 86 елда бакчалар безнең бергә, рядом, башта торабыз. Шуңа күрә мин аны гел күрәдер бакчада инде. Ул безнең студент дип атала инде. Татарчасы инде салкын чишмә. Ул бакчасын бик карады. Бик художник буларак үзенчәне эшләде, үзенчә ясады. Менә художник торган җыр дигәне әллә каян күреп торады. Төркиягә булган сәяхәте турында үзе 20 көнлек әкият дип әйткән ул. Истанбул аны мәчетләре, табигате, архитектурасы белән сокландырган. Алар аның иҗатында да чагылыш тапкан. 4 залда 70-тән артык эш, шәхси архивтан алынган әйберләр, фотолар, костюмнарны санаганда 100-гә якын экспонат. Күпләр аны бүген яңадан ачты. Рәшит Газиевны безнең рәссамнарыбыз күбесе бәлки аның театрда эшләгәнен белмидер. Театр әһелләре аның менә шундый зур рәссам икәнен белмиләр дип уйлыйм. Чөнки ул бик кадий, бик тинак кеше иде. Ул дан дип бер вакытта да данга кызыкмады ул. Зур күргәзмәләргә куям дип тә бик ашыкмады. Бигрәк тә менә театрда ясаган ул эскизларын, ул кайберләр битенә бик саклыйлар, аларны музейларга бирергә тырышалар. Ул андый эш белән шөгыльләнмәде дә. Ул 40-тан артык спектакльгә декорацияләр ясый. Әлмәт, Түбән Новгород һәм Мари Эл республикаларындагы театрларда сценограф була. Тормышы һәм иҗаты аеруча Камал театры белән тыгыз бәйләнгән. Биредә ул заманында баш рәссам да булып тора әле. Кәрим Тинчурин, Фәтхи Бурнаш, Мирхәйдәр Фәйзи, Нәкый Сәмбәт, Туфан Миңнуллин, Флорид Бүләков кебек классик авторларның әсәрләрен бизи. 1985 елда Камал театры яңа бинага күчкәч, зәңгәр-шәл куела. 25 ел сәхнәдә яшәгән спектакльне бизәүче дә Рәшит Газиев. Безнең чигешләрне куллана, аппликациялар алымнарын кулланып эшли. Беренчеләрдән булып әйтергә кирәк, менә шу зәңгәр-шәл дә ул татар шамаиле эстетикасын куллана. Безнең татар гамәли сәнгате күргәнегезчә, татар йортларының бизәлешен ул яхшы белә. Костюмнарда алар чагылыш таба. Шундый Тинчуринның әсәрендә ул поэтик, шундый шигъри бер әкияти бер дөнья тудыра бу спектакльдә. Заманында Камал театрының йөзек кашы булган Аяз Гыйләҗевнең «Өч аршын җир» легендар спектаклендә бизәгән. Төрле чырларны күрсәткән декорацияләр була анда. 2008 елда чыккан «Бәби» спектакленең рәссамы да әле ул. Мәйдә бик своеобразный кеше иде ул бит. Бик талантлы була. Ул безнең театрда да баш тегеничек бәйтеп баш биреп эшләмәде. Ул эшләгән эшләре бик әйбәт булды, бик спектакльләр өстендә эшләде. Марсель белән алар ничектер уртак тел таба алмадылар. Шуннан соң ул китәргә мәҗбүр булды. Ул бик әйбәт кеше. Бик тәртипле. Анда бер дә әрсезлек дигән әйбернең бер тамчы да юк. Ул шул хәтле саф, чиста күңелле кеше. Театрда низак булдымы, ул тыныч кына китте дә барды. Чөнки әйтәм бит, бу дөньяда яшәү өчен әз генә әле талант өстенә әрсезлек тә кирәк. Шул ни булды. Ләкин менә бүгенге күргәзмәне карап, аның әсәрләрен мин сөендем. Ул тик кенә ятмаган, эшләгән икән. Татарстанның халык рәссамы Рәшит Газиевның иҗат эшләре Дәүләт сынлы сәнгать музеенда, Камал театрында, Венгрия, Швеция, Австрия, Россиядәге шәхси тупламаларда саклана. Әлеге күргәзмә исә 24 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Дәвам итәбез. Бүген Казакъстан Республикасында 200 меңгә якын татар яши. Ватандашларыбыз арасында танылган мәдәният һәм спорт эшлеклеләре күп.
Мәсәлән, Актуба шәһәрендә яшәүче Мәлик Закирҗанов 50 елдан артык физик культура һәм спорт системасында эшләгән. Бүген аңа 75 яшь. Танылган тренер белән Әдилә Төхбәтова очрашып кайтты. Мәлик Закирҗанов 1947 елның март айында күп балалы татар гаиләсендә туа. Папа пришел сюда из Орска, он сам родился в Оренбургской области, город Орск. Пришел пешком, как он говорил, на переходных подводах, то есть автобусов не было, что это в 20-м году, где-то, если не в 19-м, после революции через 2-3 года. Он добрался, и так пришел в типографию. 1926 елда әтисе Кызыл армия сафларына алына. Шулай ук 3 ел Бөек Ватан сугышы фронтларында хезмәт итә. Сугыштан соң 40 елга якын Актүбә өлкәсе типографиясында текст жыючы булып эшләгән. Он закончил 3 класса медресе, поэтому он арабский язык знал. Он выпускал газету на арабском, на латыни и на кириллице для казахов. Ручной набор, каждую букву надо взять и поставить на место. Тогда компьютера нет, ничего нет. Малик Сабирулы сүзләренә караганда, әтисен өйдә күрмәгән диярлек. Өйгә ул төштән иртән генә кайта, көндез йоклый һәм кабат типографияга китә дип искә ала Малик абый. Әти сарып кайтты эштән, йоклый, шыпырткана әкренләп йөрегез, все, чтоб не слышно нас было. Малик Сабирулы үз гаиләсендә иң кечесе булган, мәктәптә 4-нче сыйныфтан ук баскетбол белән шөгыльләнә. Аннары заводта токарь һәм слесарь булып эшләгәндә завод җыелма командасы өчен уйный. Соңрак 1996 елда беренче тапкыр гандбол уйнарга карый. Шулай итеп үз урынын таба һәм 68 елда Казахстан җыелма командасы составына керә. В период обучения в институте в Алмате я был в команде «Буревестник Алмата». Команда «Буревестник Алмата» участница чемпионата Советского Союза по первой лиге. Класса А тогда назывался. Но вот это все казахстанские красные дипломы. Это то, что я в годы обучения сам игроком, вратарем сборной Казахстана завоевал. Университетны тамамлап 1974 елда Актүбәгә кайта һәм өлкә балалар спорт мәктәбендә гандбол буенча тренер булып эшли. Соңгы елларда Актүбә педагогия институтында укытучы, кафедра мөдире һәм физик тәрбия факультеты деканы эшен дәвам итә. Строитель, жигер һәм намыс командаларының тренеры була. Уен алдыннан үз спортчыларга биргән тәэсирләрен әле дә хәтерли. Один момент помню, когда там второй раз мы уже вот чемпионы на подходе, и что-то не то. Я им сказал, все, ребята, эта игра сейчас всего стоит. За нами игра Москва. Так было сказано, что на фронте. Отступать нам некуда. Выигрываем, первую проигрываем, можем, даже третьими можем быть. Хезмәт эшчәнлеге дәверендә танылган дөнья чемпионнары һәм халыкара класслы спорт мастерлары тәрбияләгән. Аларның һәркайсы үз тренеры турында һәр чак хәтерли. Валера Новиков, студент мой, в составе команды вот в Канаде играл на этих мероприятиях, получил приз. Он сколько побыл у него, а на 70-летие вдруг привез и говорит, пусть у вас Малик Сабирович стоит. Малик Сабирулының кызы Белла бар һәм атказанган тренерның горурлыгы оныгы кире үсеп килә. Ул спорт гимнастикасы белән шөгыльләнә. Сейчас кандидат в мастера спорта по спортивной гимнастике, но надеюсь, вот дед закончил кандидатом, она перерастет. Гаилә әгъзалары өчен Малик Сабирулы һәр вакыт тырыш хезмәт һәм зур ихтияр көче үрнәге булып тора. Без аның белән бик горурланабыз. Безгә зур үрнәк, безгә балаларыбызга, оныкларыбызга. Инде анарга менә бу 75 яшы юбилеенда анарга тик озын гомер, исәнлек, саулык, сәламәтлек телибез. Әдилә Төхбәтова, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казахстан. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачылар. Кайда яшәсәк тә үзебезнең татар булуыбыз белән горурланып, изге гамәлләр кылып яшик. Сау булыгыз.